без тәрбиягә юнәлеш бирәбез, тәрбиягә басым ясыйбыз. Шуның өчен безнең инде 1 августтан башлап 15 августка хәтле хәзерге вакытта ир балалар өчен лагерь бара, мусульман лагере. Шунда без аларны Коръан өйрәтәбез, Коръанны укырга һәм тәрбия бирә тырышабыз. Һәм бу балалар белән әлбәттә ки детдом балалары белән дә аеруча эшлибез. Алар белән һәр Рамазан саен инде тырышабыз эшләргә. Безнең булай спонсор дигәндә халык инде кемнәр булсын. Инде Аллаһ ризалыгы өчен хәерне бирүчеләр киләләр, инде тырышалар биргән ничектер безнең белән күрешәләр, әйтәләр ничек ярдәм итик. Бу балалар белән эшләгәндә бер ла илаха илляллах калимасы кулакка кергәндә дә иншалла калбкә дә керер. Шуның белән бергә иншалла күңелләрендә иман яшәрер һәм дә әлбәттә әгәр алар арасында бер генә бала инде изгелеккә тартылса, ла илаха илляллах, Аллаһ Таала берлегенә, барлыгына ышанса, ул вакытта иншалла максатка ирешелгән була иншалла.